дуслар! Бүген без сезнең белән матрешканы бизәрбез. Моның өчен безгә көрән, сары, яшел, кызыл төстәге гуаш буяулар, пумалалар, гади карандаш, кайчы, стакан белән су һәм матрешканың әзер калыбы кирәк булыр. Без матрешканы рус халык орнаментының берсе булган хыхлама белән бизәргә җыенабыз. Эшкә керешкәнче рус халкының милли бизәкләре турында видео карап китик. Рус халык орнаменты элек-электән бизәлеш өчен генә түгел, хуҗасын бәхетсезлекләрдән яклау һәм саклау өчен дә кулланылган. Кешеләр киемнәрен һәм көнкүреш предметларын тормыш яшәеш символы булган 8 очлы алатыр йолдызы, шул алатыр йолдызында үскән тормыш агачы, кояш, бәхет һәм яхшылыкны аңлаткан свастика, байлык һәм ышанычны сурәтләгән арипей белән бизәгән. Төсләргә дә зур игътибар бирелгән. Һәр төснең үз мәгънәсе булган. Кызыл төс яшәеш, ут һәм кан. Сары төс ялкын, зәңгәр һәм кара төсләр караңгылык, бәхетсезлек, ак төс яктылык, охры төсе җир, зәңгәр су һәм сары төсләр өмет дигәнне аңлаткан. Әлеге орнаментлар киемнәрдә генә түгел, йортларда һәм көнкүреш предметларында, орчыкларда һәм киянтәләрдә, уенчыкларда сурәтләнгән. Рус халкының яраткан уенчыгы булган матрешкада орнаментлар белән бизәлгән. Дустым, хәзер инде син рус халык орнаменты турында бик күп нәрсәләр беләсең. Әйдәле, матрешканы бизәүгә керешик. Хыхлама бизәге борын-борыннан популяр булган. Алтын савыт сабаларга акчасы булмаган гади халык агач савыт сабаларга кыйммәтле төс кыяфәт кертергә, аларның өчен алтынны хәтерләткән сары төскә буярга уйлаган. Хыхлама бизәге туган як табигатенә булган мәхәббәтне чагылдырган. Бу бизәктә гадәттә сары һәм кара төстәге фоннар кулланыла. Алар өстенә хыхлама бизәгенең төп элементлары ясала. Булар үлән, яфрак һәм җиләк. Хыхлама бизәгендә билгеле бер җиләкләр генә кулланыла. Ә хәзер бу бизәкләрне ясауга күчик.
Дуслар, без үлән, яфрак һәм каен җиләге элементларын кулландык. Беләсезме, хохломаның башка бизәкләре дә бар. Алар арасында йөзем җимеше, каен җиләге, карлыган, мүк җиләге, крыжовник яисә катырган бар. Чәчәкләрдән ак чәчәк һәм кыңгырау чәчәк кулланылган. Дуслар, безнең матрешкабыз әзер. Хәзер аннан уенчык ясап куйыйк.